акыллы, алар билимли, алар зирәк, алар тапкыр, аларның барысы да безнең катнашучылар. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыру һәм аның алып баручысы мин Аделя Бексемирова. Хәерле көн, исәнмесез? Алкышлар сезнең хөрмәтле катнашучылар. Вакытны озакка сузмыйча сезнең белән танышыйк. Рәхим итегез, кызлар. Минем исемем Гөлназ. Минем исемем Алия. Минем исемем Гөлгенә. Сезнең командагыз? Умырзая. Умырзая командасы составында бүгін Гөлназ, Алия һәм Гөлгенәлек алкышлар сезгә. Кызлар, уенда җиңәр өчен нәрсә мөһим? Уйларга кирәк. Ансы билгеле. Белемнәр бик күп кирәк. Демәк, сезгә белемнәр кирәк, уйларга кирәк һәм Гөлназ сине бераз әйтеп җибәр шунда. Уңышлар. Бүгенге уенда мин сезгә шушы белемнәрне, булган көчләрегезне туплап уйнарга телим беренчедән һәм икенчедән уңышлар. Без күчәбез көнләш командага. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Минем исемем Илзам. Минем исемем Аяз. Минем исемем Амелия. Безнең команда Кояш дип атала. Кояш командасы составында бүген Амелия, Аяз һәм Илүзә. Әлеге алкышлар сезгә. Танышу өлешен шушы урында туктатабыз һәм күчәбез уенның беренче турына. Беренче турда без катнашучыларга сораулар тәкъдим итәбез. Әмма аннан элек без дешифровщик биремен дә әзерләп куйдык. Әлеге бирем нидән гыйбарәт дип сорарга мөмкинсез сез. Бу очракта сезгә бары тик бер генә сүзне атарга кирәк булачак. Сүзләрдәге хәрефләр саннар белән яшеренгән һәм шушы саннарга туры килгән хәрефләр дә булачак. Сезгә аларны кулланып сүз җыеп безгә дә яңартырга кирәк. Карыйбыз экранга. Сезгә бирелгән тема музыка уен коралы, әлеге музыка уен коралы 7 хәрефтән тора. Русчада, татарчада аның яңгырашы бер үк. Шуңа да күрә тагын да җиңелрәк булырга тиеш сезгә. 6нчы сан астында беренче хәрефе яшеренгән. ПРС яисә Т хәрефе. Музыка уен коралы. Әгәр дә җавапны беләсез икән, тизрәк тилмәгә басырга кирәк, чөнки көндәшләр сездән җитезрәк булырга мөмкин. Һәм бу очракта Умырзая командасы сез беренче булдыгыз. Мин уйлыйм, что ул скрипка. Скрипка дип уйлыйсың син, карыйбыз экранга. Без синең белән тулайым килешәбез, чөнки шуннан да җавап дөрес һәм бер балын да без сезгә тапшырабыз. Умырзая командасы, әфәрин. Аннан тыш, бонуслар шуның белән бетми. Без сезгә шулай беренче турда беренче булып җавап бирү хукукын да тапшырабыз. Хәзер исә беренче турның кагыйдәләре. Алар түбәндәгечә һәм бик җиңел. Экранга карыйбыз һәм 8 кәрәзне күрәбез берничә мизгелдән. Әлеге кәрәзләр артында сораулар яшеренгән. Сорауларның барысы да төрле темага караган булачак һәм әлеге темаларны сез экранга карап, рәсемнәргә карап ташыкларга мөмкинсез. Һәр командага 4 сорау каралган, димәк барлыгы сез 4 балл туплый аласыз үзегезнең командагыз файдасына. Сөйләштекме? Җавап бирер өчен бу очракта тимәләрне кулланмаска мөмкин, чөнки сорауларны без аерым һәр командага мөрәҗәгать итеп бирәбез. Әгәр дә сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Әзермесез? Сез әзер, димәк без сезгә мөрәҗәгать итәбез. Умырзая командасы. Инде 1 балл сезнең активта бар, бәлки беренче сорауны калдырыйк без, җавап бирмичә. Юк. Көндәшләргә күчик. Юк. Юкмы? Ярар, алайса, алда булмады үзегезне кайсы шахматны сайлыйсыз? Эшне. 3нче шахмат бу очракта, 3нче шахмат геометрия белән бәйле, без беләбез сезнең командада аны белүче кешеләр шактый күп. Рәсемдә ничә квадрат бар? Бары квадратларны гына саныйбыз. 11 квадрат дип кабул итәбез. Сезнең җавапны карыйбыз экранга, тикшерәбез. Беренче карашка гомумән алар бары тик 8 имә, инде аларны кушкач, берсе белән 11 квадрат килеп чыга. 1 балл сезнеке, сезнең активта инде 2 балл котлыйм сезне һәм күчәм көндәшләргә. Сезнең дә балл туплау мөмкинлегегез хәзерге мизгелләрдә бар. Беренче санны ачабыз сезнең өчен. Ул шулай ук әйтергә кирәк математика белән бәйле, һәм бу очракта сезгә шырпылар белән эш итәргә кирәк. Мисалны дөресләр өчен бер шырпының урынын үзгәртегез. Бер генә шырпының урынын үзгәртеп, дөрес җавап, дөрес тигезләмә килеп чыга.
Bir gina şırpının urunun o'zgartirga kerak bo'ladi sizga. Qaysi sonni yaysa qaysi simvolni o'zgartamiz. 8'nin bir şırpısın 5'ke koyarga kerek. Ha, narsa kelib chiqa? 11 plus 55 68 bo'la. Нет. 66 bo'la. 66 kelib chiqa. Qaraymiz ekranga tekshiramiz sizning javobni. Javob shindan-da durust 11 ga 55 ni qo'shqach 66 kelib chiqa. Ham buning uchun shindan-da 8 da bo'lgan birgina shirpini olib qo'yarga kerak ham 5 sonini ustarga. Afarin, bir bal sizniki. Endi hozir sizda eliga o'yinni bolalar bilan boshlab jiberdingiz. Shiratdagi so'rov sizning uchun sizga sonni saylarga kerak. Ikkinchini Ikkinchi sonni ochamiz ham ul foto so'rov ravishida berilgan. Qaysi joniyasi qo'shinni qo'g'atala? Pushi, yumron, quyon esa qoban do'ngizi. Qaysi joniyasi qo'shinni qo'g'atala? Sizning javob Yumron. Yumron deb qabul etamiz. Qaraymiz ekranga. Ham tekshiramiz sizning javobni. Javob durust. Yengilgina sulab qo'ydi Gulnaz. Deb aytib, endi hozir sizning yozga yo'litar vaqtda bo'lacaq, chunki biz kundashlarga qo'shamiz. 7. 7 sonni ochamiz, qaraymiz ham bugun bu yerda yashiringan so'rov logika bilan bayla. Rebusni shishirga kerak. 0. 0 degan javobni qabul etamiz sizdan. Nota berilgan edi eliga rebusda, uning so'nggi harflarini olib l degan ijikda tugul endi harflarni qo'sharga kerak bo'lacaq sizga. Kerak edi sizga durustroq javob durust bir bal sizniki ham biz yana qo'shamiz kundashlarga. Uzoq yo'l etib bo'lmadi, bitta javob berdi kundashlarga, shunga ko'ra qo'shamiz so'rovlarga. Biz 5. Qarazni ochamiz. Rasmda nindi xato bor. Nindidir logika yoqdan nidir xato bor bu yerda. Şenlikte boşta Кичинasi osta minimalni testtirarga, a üstte maksimalni. Bilmayman, bizning tomoshachilar anglagandirmi yo'qmi? Men sizning fikrni angladim. Shundan da minimum ham maksimum siziqlari boshqa tartibda o'rnashirga tegish deb belgilangan. Maksimal siziq üstte, endi minimal ostda. Afarin, sizning javob durust deb qabul etamiz. Shiratdagi so'rovlarga qo'shar vaqt kelib jetdi. Ular ko'p qolmadi, durustligini aytganda. 4. 4 shotmoq sizning uchun ham muzikal so'rov. Bu qaysi muzika o'yin quroli tovushi? Gitara, balalayka, arfa yoki skripka? E'tibor bilan tinglaymiz. Ayaz Bigrakda e'tiborli bo'l. Bigrak dertli büyü bulurga mümkün edi bu, ama bizga şuşu tovushni tinglab, qaysi muzika o'yin quroli tovushi ekanini bildirga kerak. Bu balalayka muzika o'yini. Demak, balalayka degan javobni qabul etamiz. O'zingizdan qaraymiz ekranga, tekshiramiz. Yuqqagina Ayaz senga ishonib qaramadik. Durust javobni oldik o'zingizdan. 6 ham 8 nomerli so'rovlar qoldi. Biz 8-ni sayladik. 8 nomerli so'rov sizning uchun foto so'rov ravishida berilgan. E'tibor bilan qaraymiz rasmlarga. Qaysi joniyasi tundrada yashaydi? Jiraf, kungura, tunyoq bulani yoki panda? Bizning javob tunyoq bo'lani. Demak, bulan deganni qabul etamiz. Unda bo'lsa tunyoq bulani javob durust. Ham biz birinchi turning so'nggi so'rovini ochamiz maxsus sizning uchun. Quyosh komandasi. Qaraymiz ekranga. Yana foto so'rov ham yulduzliklar. Kassiopey yulduzligi nechanchi son bilan ko'rsatilgan? Kassiopey yulduzligini belgilarga kerak sizga.
Түрлі йылдызлыклар сүрәтләнгән. Шуларның берсе Кассиопея. Өченче дип уйлыйсыз, шулаймы? Кояш бит ул бер дәрәҗә түгел, йылдызлар турында сез белергә тиеш дип уйлыйм, юкмы? Карыйбыз, тикшерәбез сезнең җавапны. Кассиопея йылдызлыгы экранда 2нче сан белән бирелгән иде. Зур җидегән Аккош һәм Орион йылдызлыклары шулай ук күрсәтелгән иде экранда. Инде дөрес җавап 2нче санда. Кызганыч, ялгышлыклар да булды бу очракта, әмма сөйнечле хәбәрләр дә бар. Беренче тур шуның белән тәмам. Һәм нәтиҗәләр. Исәп 3-4. Умырзая командасы сезнең файдага, һәм инде гомуми нәтиҗә 5-3. Шулай ук Умырзая командасы файдасына. Алкышлар бер-берегезгә һәм күчәбез 2нче турга. Без тапшырубызның 2нче турын башлыйбыз һәм бу өлештә без сезгә, хөрмәтле командалар, туры китер дигән биремне тәкъдим итәбез. Әлеге бирем нидән гыйбарәт? Без сезгә 5 пар сүзләр яисә сүзләр һәм рәсемнәр тәкъдим итәбез. Сезгә аларны үзара тоташтырырга кирәк булачак һәм әлбәттә 1 баллны туплар өчен 5-сен дә дөрес тәртиптә атарга кирәк. Игътибарлы булыгыз. Бу очракта һәм без беренче бирем белән башлыйбыз. Ул бөҗәкләр белән бәйле. Бөҗәкләр һәм аларның фотосурәтләре. Җавап бар дип уйлыйм сездә. Кояш командасы бөҗәкләр экранда. Кайсыларын беләсез, ничек тоташтырабыз аларны? Икенчесе чикерткә, өченчесе төкле туран, бишенчесе шөпшә, беренчесе бал корты. Дүртенчесе? Энә караган. Кабул итик, сезнең җавапны карыйбыз, экранга тикшерәбез. Бал корты, чикерткә, төкле тура, энә карагы һәм шөпшә. Бу да булса аса. Әнә шуны тәртиптә урнашканнар иде алар һәм 1 балл хаклы рәвештә сезгә күчә. Ә без исә чираттагы биремгә күчәбез. Ул җиләкләр белән бәйле һәм сезнең каршыгызда җәй исләре белән тулган фотолар. Рәхим итегез, тимәгә басабыз, әгәр дә җавап бар икән. Беренчесе кура җиләге, икенчесе кара җиләк, өченчесе мук җиләге, дүртенчесе бакча җиләге, бишенчесе кара бөрлегән. Кабул итик, сезнең җавапны карыйбыз, экранга тикшерәбез. Нәкъ шушы тәртиптә урнашканнар иде алар. Кура җиләге, мук җиләге, бакча җиләге һәм кара бөрлегән. Экранда да шушы тәртиптә барысы да төзелгән. 1 балл сезнеке бу очракта һәм без күчәбез 3нче биремгә. Ул геометрия белән бәйле геометрик фигуралар һәм аларның исемнәре. Умырзая командасы, сез беренче булдыгыз, рәхим итегез. Беренчесе ул цилиндр, икенчесе куб, өченчесе конус, өченчесе пирамида, дүртенчесе конус, бишенчесе шар. Кабул итик, сезнең җавапны карыйбыз экранга. Беренче сан белән цилиндр бирелгән иде, икенче санда куб, өченче санда пирамида, конус, дүртенче сан белән бирелгән иде һәм шар экранда 5нче рәсем белән бирелгән иде. Соңгы бирем калып бара бу очракта. 4нче турда ботаника һәм агачлар. Агачлар, аларның яфраклары һәм исемнәре. Бер җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш булачак. Әйтергә кирәк, бу 2нче турның соңгы сорауы, соңгы биреме. Димәк, бал туплау мөмкинлеге дә әлеге турда бүтән булмаячак. Җавап бар дип уйлыйм сездә, рәхим итегез, Гөлназ. Беренчесе имән, икенчесе өрәңге, өченчесе тол, өченчесе ул... Дүртенчесе ул юкә, һәм бишенчесе ул миләр. Карыйбыз, экранга тикшерәбез. Имән, өрәңге, тал, юкә һәм миләш. Сезнең җавап төгәл һәм дөрес. Димәк, 1 балл шулай ук сезнеке. Әфәрин. Исәп 3-1. Умырзая командасы сезнең файдага һәм гомуми нәтиҗә 4-8. Умырзая командасы янә сезнең файдага.
Biz ise alkışlayız bir-birimizni, çünkü biz koşabız 3-nji turga. Tapşırığımızın 3-nji turun başlayız. Hem bu ilişte sizin tüp buruşığız resimlerge qarab onların isimlerin adreslerge koyda urnaşkanların iste kaldırırga. Bunun için ihtibar bilen qarayız ekranga. Sizin qarşınızda 16 şakmaq. Әлеге шакмакларны biz bir нечә мезгилгә ачып күрсәтербез һәм истә калдырга кирәклеге тагын бер кат сезгә искәртеп куям. Соңыннан шушы шакмаклар белән бәйле 3 сорау яңгыраячак һәм инде һәрбер дөрес җавап бер балл белән бәйләнәчәк. Бу очракта шулай төймәләргә басырга кирәк булачак. Әгәр дә дөрес җавапны беләсез икән, шунысы да мөһим, әгәр дә команда ялгыша икән, көндәшләргә сүз күчми һәм шул ук вакытта без дөрес җавапны тикшерәбез. Бергәләшеп карыйбыз экранга. Экранда рәсемнәр. Üç, iki, bir. Vakit tamam hem biz koşabız sıralarga. Neşençe şakmaklarda qarpız resmi var idi. Qarpız resmi ışırağan şakmaklarını etirge gerek. Ayaz mına hazır basırga mümkün eğer de cevabını bilesin iken. Yoksa kızlar tezrek bulurga mümkün. Yaş komandası, Umurzaya komandası cevap. 6 һәм 12. 6 һәм 12 дигән җавапны кабул иттек үзегездән, карыйбыз экранга тикшерәбез. Шуннан да 6 һәм 12 карбыз рәсемнәре дә шушы шакмакларда урнашкан һәм күчәбез чираттагы сорауга. Аяз. Басыр вакыт килеп җитте. Нишәнче шакмакларда самолет рәсеме бар иде? Самолет рәсеме булган Аяз, әйдә сиңа мөрәҗәгать итәбез. Командашлар белән сөйләштеңме? 7 һәм 14. 7 һәм 14 дигән җавапларны кабул итәбез. Карыйбыз экранга. 7 һәм 14 әлеге сорауның дөрес җавабы һәм без күчәбез соңгы сорауга. Нишәнче шакмакларда куян рәсеме бар иде? Сезгә мөрәҗәгать итәм. Рәхим итегез Кояш командасы. 1, 8, 13. 1, 8 һәм 13 карыйбыз экранга. 1, 8 һәм 13 нәкъ шушы шакмакларда куян рәсеме бар иде һәм сезнең җавапны дөрес дип кабул итәбез. Афәрин, шушы алкышлар сезгә, хөрмәтле командалар. Нәтиҗәләргә килгәндә әлеге турның җиңүчесе дип әйтергә мөмкин. Сезне Кояш командасы, чөнки исәп 2-гә 1, инде гомуми нәтиҗәгә килгәндә исәп 6-га 9 Umurzaya командасы сезнең файдага. Җиңүче исемен ачыклар өчен безгә 2 минут вакыт та җитәр иде, әле алай гына да түгел. Без сезнең белән озаграк уйнарга телибез. Шуңа да күрә без сезгә дешифровщик биремен тәкъдим итәбез. Әлеге биремне башкарган командага өстәмә 1 балл беренчедән һәм икенчедән нәкъ шушы команда 4-нче турда җавап бирү тәртибен дә билгеләячәк. Сөйләштекме? Сөйләштек сезнең белән. Димәк, дешифровщик биреме сезнең өчен таныш, сез аны инде башкарганыгыз бар. Карыйбыз экранга. Чәчәк исеме булырга тиеш. 7 хәрефтән тора әлеге сүз һәм безнең барыбызга да таныш, без барыбызда белгән, яраткан чәчәк турында сүз бара. Җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш. Бу очракта версиялар бар икән, тикшерергә дә мөмкин. Тимәгә басыр вакыт килеп җитте. Кояш командасы сезнең өчен әлеге балл бигрәк тә мөһим, чөнки кызганыч сезнең өчен шатлыкка. Мен уйлыйм, что ромашка. Ромашка дип уйлыйсың син, карыйбыз экранга тикшерәбез. Кыр чәчәге ромашка, әлеге сорауның дөрес җавабы һәм 1 балл сезнеке. Инде хәзер балл аермасы тагын да артты. Әмма бурчыларга әле иртәрәк. Чөнки барысы да үзгәрергә мөмкин. Һәр як командага берәр минут вакыт биреләчәк һәм шушы вакыт эчендә сезгә үзара сүзләрне аңлатырга кирәк булачак. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән һәм бүген сезгә тәкъдим ителгән тема информатика. Сезгә мөрәҗәгать итәм Umurzaya командасы. 4-нче турны бик тиздән башлап җибәрербез. Кәефләр ничек, настрой ничек? Кәефләр әйбәт.
Настрой җиңәсе килә. Жеңәсе килә. Жеңәр өчен сезгә ни бары менә хәзер җыелып сайларга кирәк беренчедән. Икенчедән инде җавап бирергә. Бу тактик яктан да бик уңайлы әйбер. Сез хәзер сайларга мөмкинсез. Кайсы команда әлеге турны башлап җибәрә. Теләсәгез сез үзегез башлыйсыз, теләмәсәгез көндәш команданың җавапларын тыңлап алга таба күчергә мөмкинсез. Без башлыйбыз уен. Димәк, әлеге уенны, әлеге турны сез башлап җибәрерсез. Кайсыгыз аңлата сүзләрне? Мин аңлатам, мин аларга аңлатам. Димәк, Гөлназ һәм Алия, рәхим итегез студиябыз түренә. Без шул әбердә сүзне җыябыз. Клавиатура. Кабул иттек. Без шунда документларны салып, Папка. юк, Диск. юк, документларны җыеп калдырабыз. Скреп. Компьютер эчендә. Память. Жесткий диск. Юк. Память. Алга күчмәйбезме? Алга ярый. Алга. Аны ярый инглиз телендә язарга, инглиз телендә язалар аны. Командалар. Охша. Сүзләр, командалар. Юк. Командага Алга күчмәйбезме? командага охшаган сүз. Программирование. Программа. Кабул иттек. Һәм соңгы сүз COVID-19 шикеллек. Вируслар. кабул иттек. Рәхим итегез, үз урыннарыгызга йөреп чыктыгыз. Шуның белән сезнең өчен 4нче тур тәмам. Афәрин, кызлар. Кайсыгыз аңлата сүзләрне? Мин аңлатам. Илюза, син каласың үз урыныңда. Амелия һәм Аяз, рәхим итегез бирегә. Безнең студиябыз түренә. Алга. Монитор. Кабул иттек. Ул жесткий да була, Диск. Кабул иттек. аннан чыгаралар рәсемнәр. Принтер. Кабул иттек. Компьютер. Кабул иттек. Аннан интернет-лешәләр. Сеть. Юк, Wi-Fi. юк. Интернет. Олга. Алга. Кирәкмәс сообщениялар. Кэш. Юк. Алар рекламалар киләләр үзләре. Уведомление. Юк. Олга. Алга. Телефон приложениялар ул булмаса эшләмиләр. Вакыт тәмам, аңлатырга мөмкин. Интернет. Кабул иттек. Рәхим итегез үз урыннарыгызга. Гомуми нәтиҗәгә килгәндә исәп 11-гә 13 һәм без котлыйбыз сезне Умырзая командасы барлык уеннарда, бәйгеләрдә һәм теләсә кайсы эшләрегездә уңышлар, җиңүләр телим. Кызлар, егетләр, бүген сезне җиңелгән команда дип әйтергә мөмкин түгел, чөнки сез шулай ук бик матур уен күрсәттегез һәм сез көмеш медальле 2нче урында һәм әлеге пьедесталның алыштыргысыз өлеше сез. Котлыйм сезне, рәхмәт сезгә матур уеныгыз өчен. Һәр вакыттагыча бездән сезгә истәлекле бүләкләр, хөрмәтле командалар, аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәфәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез чиксез. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең өчен файдалы мәгълүмат, тагын да кызыклы тапшырулар һәм мультфильмнар безнең YouTube каналда. Шуңа күрә кирегез, язылыгыз һәм карагыз. Бүгенгә исә Тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыруы үз эшен тәмамлый һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булаша. Исән-имин булыгыз һәм акыллы булыгыз.